Исәнмесез, минем нәни дусларым! Кичә сөйли башлаган Кай, Герда һәм Кар патшабикәсе турындагы әкиятнең дәвамын ишетәсегез киләме? Минем дә бик килә. Әйдәгез, җайлап кына утырыйк та, әкиятебезне дәвам итик. Шулай итеп Герда бара, бара, бара. Җәй үтә, җәй артыннан көз ул һаман да бара, бара, баруын дәвам итә һәм кыш җитә. Кыш көне ул бер карганы очрата. Бу карга Герданы үзенең яши торган бик матур сараена кунакка алып кайта. Герданы өч көн кунак иткәннән соң, җылы матур киемнәр биреп, бизәндереп, ясандырып, зур бер каретага утыртып озатып кала. Һәм Герда әлеге каретага утырып, урман ягына таба китә. Урманга барып җитүгә, бер вакыт алтын, алтын дип кычкырып, каршысына юлбасарлар килеп чыгалар һәм каретаны тиз генә камап алалар. Нинди симез кыз икән бу, ди әлеге юлбасарлар арасындагы бер хатын. Әни, әни, дип йөгереп килә аның яна кызы. Бу кыз минем уенчыгым булсын, мин аны үзем белән алып кайтыйм әле, ди дә Герданы каретадан өстерәп төшерә дә үзенең алачыгына алып кайтып китә. Һәм анда Герда әлеге юлбасар хатынның кызына Кай турында сөйли. Герданың Кай турында сөйләгәнен читлектә интегеп утыручы ап-амак күгәрченнәр ишетәләр. Һәм алар, Герда, Герда, без Кайны күрдек, күрдек, дек, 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 дек. Ул кар патшабикәсенең арбасында утыра ра ра иде, дип җавап бирәләр. Кая китте соң ул кар патшабикәсе, дип сөенергә дә, кайгырга да белмәгән Герда кычкырып сорый әлеге күгәрченнәрдән. Аның кая киткәнен Себер боланы гына беләдер. Лапландия ягында яшәүче әлеге боланнан сорарга кирәк, дип җавап бирәләр күгәрченнәр. Һәм икенче көнне теге кыз Герданы шыпырт кына алып чыга да, менә бу болан кая алып барырга кирәклеген һичшиксез беләчәк, дип, утыртып озатып җибәрә. Һәм болан белән Герданы Лапландия иленә сузылган юлда бик зур сынаулар көтә. Аларны ач бүреләр куып баралар. Алардан котылдык дигәндә генә көчле давыл, җил чыга. Салкын җил үзенең шәрә бармаклары белән боланның мөгезенә ябыша, Герданың битләрен чеметкәли. Ләкин кыз белән болан бу каршылыкларга бирешмичә, зур бер кыя янына килеп җитәләр. Әлеге кыяда Кар патшабикәсенең сарае була һәм аны, әлбәттә инде, сакчылар саклап тора икән. Һәм Герда, боланның муеныннан кочаклап, аңа үзенең җылы рәхмәтләрен җиткезә дә кайтырга куша. Болан моңсу гына борылып, кире үз иленә кайтып китә. Ә теге кар солдатлары бит кардан ясалган булалар. Сезнең бит инде кар бабайлар ясап караганыгыз бар. Алар бит бер нәрсә дә уйлый да фикерли белмиләр. Әгәр дә инде бу гамьсез генә басып торган кар сакчыларына игътибар итмичә, үзенең дустын табу теләге белән тиз генә сарайга үтеп китә. Утыр. Кар бөртекләре, иң матур чәчәкләр, онытма, Кай! Кояш безнең дошманыбыз, онытма, Кай! Ә кар патшабикәсенең сараенда бөтен нәрсәләр дә кардан һәм боздан ясалган икән. Монда шул хәтле шыксыз суык, беркем дә көлми, беркем дә еламый, беркем дә сөенми икән. Кар патшабикәсенең Кайны үбүе хиссез иткән. Кайның да йөрәге һәм җаны бозга әйләнгән, ул бернәрсә дә сизмәс булган. Кай, Кай, сөекле Кай, мин сине таптым, дустым. Син кем? Мин сине белмим. Кай, бу мин бит, мин, Герда. Хәтерләмисеңме? Ә син безнең өебезне хәтерлисеңме соң? Бу минем өем. Башканы мин белмим. Ә гөл чәчәкләребезнең хәтерлисеңме? Кар бөртекләре иң матур чәчәкләр. Башкаларны мин белмим. Ә Кай бер дә хәрәкәтләнмичә, тик утыра бирә. Әгәр дә инде гаҗизләнеп елап җибәрә. Һәм Герданың битеннән агып төшкән кайнар күз яше тамчылары Кайның күкрәгенә тып-тып итеп тамалар. Әлеге кайнар күз яшьләре Кайның бозга әйләнгән йөрәген эретеп җибәрә һәм малай елмаеп куя. Герда, сөекле Герда! Кайда булдың син болай озак? Ә мин үзем кайда идем? Шулай итеп, Кай белән Герда сөенечләреннән рәхәтләнеп бер шаркылдап көлеп җибәрәләр. Моны карап торган кар патшабикәсе дә шакката. Кар әле бу балалар да сөенә белә икән, моның бит сәбәпчесе мин түгелме соң дип Кар патшабикәсе үзе дә елмаеп куя һәм кыз белән малайны өйләренә кайтарып җибәрә. Кадерле минем якын дусларым, мин сезне шул хәтле яратам, шуңа күрә дә менә Яңа ел алдыннан нәкъ сезнең белән биредә басып торам. Сезнең барыгызны да тиздән ургылып безнең илебезгә килеп керәчәк 2021 ел белән чын күңелдән тәбрик итәм. Вакыт-вакыт мин сезгә шаярып алырга да телим, тик чамасын белеп кенә шаярыгыз. Әти-әниләрегезнең сүзләрен, әлбәттә инде, тыңлагыз. Әбиләр, бабайлар, әтиләр, әниләр, сезне дә Яңа ел белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Тыңларбыз дадыр инде. Ә мин сезгә яңа ачышлар телим, дусларым. Дөнья шундый кызык. Укыгыз, күп белегез, уңышлар телим. Кадерле балалар, кар бөртекләре иң матур чәчәкләр. Онытмагыз. Нәни дусларым, Яңа ел белән сезне! Сез дә кышны минем кадәр яратасызмы? Мин бик яратам. Ни өчен дисезме? Чөнки кыш көне кар бөртекләре, урман, табигать искиткеч матур була. Һәм кыш көне минем иң яраткан бәйрәмем Яңа ел бәйрәме. Һәм мин сезне чын күңелдән шушы искиткеч бәйрәм белән тәбрик итәм. Бәхетле булыгыз! Эһэ-һэ-һэй! Яңа ел белән сезне, дусларым! Һэ-һэ-һэй! Яңа бәхетләр, шатлык һәм куанычлар юлдаш булсын!